Мәсетле районының Ләммәстамак урта мәктәбе 1970 елларда төзелгән агас бинала урнашкан. Бында тирә-як авыл балалары йөреп укый. Мәктәп һәр сак купшы һәм аулак. Технология дәрисе бүлмәһендә укучылар төрле кул эшләренә өйрәнә. Технология бүлмәһенә килеп ингәстә, бала иң беренче бөтә тирә-якты күзәтеп сыга. Үзенә нимә охшай, нимә охшамай бөтәһен дә карап сыга. Кулдары менән тотып, бөтә күзләре менән карап өйрәнеп сыга иң беренче. Соңыннан инде ул 3нче класска yeткәч, 4нче класста, 5нче класста килеп инде түңәрәктәргә языла башлай. Нурания Фәсхетдин кызы Гыйльметдинованың укучылары мәсетле ягында һәм республикала кул эшләре күргәзмәләрендә еш катнаша. Укучылар кул эшләре арасыннан иң матур, оригинал эште хайлап алу йолаһы бар диде. Безнең 3-4 ел буена түңәрәктә йөргән укучыларны алга чакырыйк. Гүзәлия, Таңһылу, Гөлназ миңа ярдәм итәсәкләр иң матур эшләрне хайлап алырга. Хезмәт дәресендә укучылар эште фән буенча һәр адымды үзе эшләп карап үзләштерә. Бала үз куллары менән ниндидер әйбер яһай, иптәшләре алдында эшенә баһа ала, башкаларның оһыллыгына карап үзенекен сагыштыра, тәҗрибә ия, асыштар яһай. Бына безнең туку станогы, бына безнең шарфтар. Ләммәстамактар яңгы заманса кул эшләре менән мавыга торгайны. Бер ничә ел элек мәктәптә элекке авыл осталарының бала хугу корылмаһы куела. Укучылар туку хугу тәртипләрен өйрәнеп, үзләренә шарф, билбау, асык такыялар хугып та кия. Беренче дәрестә әгәр дә ничек эшләү менән төпсенһә, адак инде үзе менә бу эшкә ылыгып китә һәм үз кулдары менән ниндәй дә булса бер эште эшләп сыгарырга тырыша. Балалар кулы менән эшләнгән әйберләр арасында тормыш көнкүреш менән бәйлеләре бигрәк тә кызыклы. Балаф, шаршау, тастамал гуу, көн һайын күргән әйберләр безнең бик уңган һәм булдыклы инәй өлешәйләребезнең иҗады икән. Иң беренче үзем эшләп, уларга күргәзмә материалдар алып киләм. Һәм менә ошо күргәзмә материалдарга карап, бала инде эште яратып та китә. Ләммәстамак мәктәбенең технология кабинетында бала фугу станогының эшләп утыруы авыл халкы өчен сәердә куанычлы ла яңалык. Ничек итеп менә тукыма барлыкка килә. Менә шуңа игътибар итәләр. Апа ни өчен менә әле генә епте һуздык, бер якка үткәрдек, ничек икенче еп килеп сыга, икенче рәт. Менә шуны алар үзләренең аяктары менән эшләп күрәләр. Кызлар килемдәр, тукымалар хуга, махсус эскизлар буенча йөн күлдәктәр хугып кия.
Технология дәресе дигән предмет коры һүзләр генә түгел, һәр заманда ла улар укучыларның хәтерендә кала торган хезмәт дәресләре. Бармактар аша ингән һөнәр бер гасанда онытылмай, кешене гомер буе оҙата бара, гомер буе ярдәм итә торган белем. Минең истә калганым ул апаның һәйбәт һөйләүе, бөтенемгә өйрәтүе. Менә канзашины өйрәтте. Мин аңа бик шатмын укытусыма. Менә шундый сәскә канзаши, уны төрле фигуралардан эшләп клеймен ябыштырып. Безнең күргәзмәлә сәс кыздыргыстар, алпактар һәм сувенирлар бар. Кызлар дәрес вакытында үзләренә бидәүестәр яһап алырга тырыша. Артабан был белемнәре менән якындарына бүләк әзерләп бирү берни дә тормаясак. Күп ярыштарга йөреп, мин беренче урын алдым. Бұл эшләр миңа бик кәрәкле, күп нәмәгә өйрәндем үземә. Ярыштарга барып, кешеләрнең эшләрен карап, алардыкын карап, үзем шундый эшләрдә эшләп карарга тырыштым. Апа өйрәткән нәмәләрне өйрәндем, бала сугырга ла өйрәндем. Беләмен, вилка менән эшләнем, күп эшләр эшләнем и бер ел эчендә тагын эшләрмен дип уйларым. Балаларда күргәнем бар, музейларга барганда унда күрә торгайным һәм менә беренче тапкыр шул станокта эшләгән безнең авылга күрһәткәс мин күрдем. Башка йортларда күргән бар, улы әсәйләргә барганда һәм бик катмарлы бала, уны эшләү өчен бик нык түземлек кәрәк. Энә, ыргак, кирге менән бергә вилка дигән яңгы кулланма ярдәмендә ептәрне кадаулар аша тарттырып, бик матур кул салфеткалары, шарфтар, хатта кофталар бәйләп була икән. Таңбалау, һинең вилка менән эшләгән эшләрең дә бар бит әле. Менә был шарфты касан эшләнгән? Бұл шарфты мин бер ай элек эшләдем. Менә быны? Бұл эшемде яңрак кына эшләдем. Олимпиадага бардым һәм унда беренче урын алып кайттым. Мәктәп укучыларының кул эшләре өстәмә белем бирү дәресләре программаһына ярашлы. Мәсетлек төбәкләрендә күргәзмәләр ел һайын төрләнә һәм байый бара. Апа, бұл бит күптәнге эш, безнең бит яңа эшләр дә бар. Был эште онытмайык, Гүзәлия. Был эш 40 түйен дип атала. Күптәнге эш булһа ла, Гүзәлия, был эште онытырга ярамай. Сөнки был түңәрәктә 4 ел буена йөреп, безнең Шарипова Миләүшә эшләгән эш. Был 40 түйен дип атала. Һәм ул район буенча олимпиадала беренче урын алды һәм республикага барып кайтты. Мәстәмәк мәктәбендә бынан 2 ел элек бал гортын тәрбияләү серләре өйрәтелә башланы. Был умартасылык дәресләре яшьтәргә айруса якын. Чөнки Әй елгаһы буйларында яшәгән Әйле ырыуы башкортлары борын-борындан бал горты асрай. Бұл безнең өр-яңа проект. Кәрәт баласы. Кәрәт. Унан да матуры юк. Котлайым, Гүзәлия. Сынлап та иң һәйбәте, иң яхшыһы һинең проект. Рәхмәт, Гүзәлия. Яңы киләмгә Гүзәлия Кәрәз дип исем биргән. Уның эше бал кортын яратуы, кортсылык серләрен өйрәнүе менән бәйле. Мин үземнең проектымда умартасылык һәм кортсылык темаһына бәйләргә булдым. Был проект эшем менән мин район олимпиадаһына барып беренче урын алдым. Минем проекттың исеме Кәрәз. Минем бабайым кортсылык менән шөгыльләнә. Мин onun yanında yürüp Kərəzin нимә икәнен күреп, белеп өйрәндем. Был эшем минем бабайыма охшаны. Ул аптыранды беренче. Оҙаҡ эшләү булғас, мине йәлдәп тә ҡуйҙы.
хокланды, мактаны. Мин был проект эшем менән төрле конкурсларга йөрүм дип уйлыйм. Һәм классыма элеп куясакмын. Һары бал, хитә һәм балавыз төсендәге җиптәрдән үрелә алтын миештәр. Улардан коралган йылы һәм нурлы келәм ысынлап та кәрәзгә охшаш. Шулай итеп, быелгы елның иң матур проектын һайланат. Ул Котлайбыз кәрәз баласы. Хезмәт дәресендә вакыт үткәне һизелмәй. Һәркем ентекле һәм ырамлы итеп эшләргә тырыша. Эш алымдарына өйрәнә. Яшь кешенең нинди дә булса кәсепкә өйрәтү бик мактаулы эш. Курга һәм язырга өйрәткән кеше онытылмай. Шулай ук балык тотырга, бал корты карарга, урман кыркырга, хатта идән юырга өйрәткән кеше лә гомергә итте кала. Бүгенге көндә тоз менән эшләү нык таралган. Һәм шулай ук алъяпкыстар сигү. Алъяпкыстарды сигү безнең тамбурный өй менән һәм эне ыргак менән сигү. Бигрәк тә эне ыргак менән сигү бүгенге көндә иң популяр эшләрнең бере булып санала. Һәм балалар ошо эштә эшләп караналар. Ата-әсәләргә иң беренче әйтер инем, балаларны йөртһендер, балаларга ярдәм итһендер. Менә былтыр элекке елларда ата-әсәләр үзләре лә түңәрәкләргә килә торгандар ине. Бүген күп мәктәпләрдә хезмәт дәресләре кыскартылган, ягъни бөтенләй юк. Һәр бала үз кулы менән мөгъҗизә яһар ине, дөньяны матурлар һәм байытыр ине. Уларны һөнәрле булырга әйдәүче, илһамлы һәм эзләнүчән укытучылар бик кирәк.